Yaz günü şaşuda indi. Şaşu silke bile şaşu şaştım. Tırmada ayırdım. Bugün günde bana girişken tabi indi gözükülükке. Etey avılının uңған егеті Рамил Закирянов 4 yıl рәттән сыйфатлы элита һәм оригинал орлык үрчетү һәм сату белән шөгыльләнүче Илдар Ялаловның крестьян фермер хуҗалыгында намуслы тырыш хезмәтен сала. Эш шартларынан бик канәгать ул. Dertlendiriyor şaralar ayvat indi. Hizmet kaka vakitinde tülene. Vakitine verip böyle oyunu kayığa. Salam pişen aşırı varsa da var. Birilip varla hamsı da. Oşatı ayvat. Abitte de uzunda da iki tapkır oşatı indi. Tilekler. İsa'yla bana işlerge yazsın indi şul tilekler. Хуҗалыкта 1200 гектарда күпме көч, күпме тир түгеп үстерелгән бөртекләрне җыеп алу тәмамлану алдында. 84% мәйданда урып җыю эшләре башкарылган. Быел уңыш моллыгы белән сөендермәсә дә, зарланырлык түгел ди хуҗалык җитәкчесе Илдар Фирдәвис улы. Bugün günde uborkını bitirdik desek tabi. Korabıday kaldı 200 hektar. Uborkada evet apartlar, kombaynçılar Sayranov, Sider, Gimazittinov, Ozamat, Yokşişler, vaditeller Hamad Ferit, Ombar tabağında vaditel Şafikov Vilyuri taşıdı, Zaftaşadı Garayev İlmir. Hatun kızlar da evet tırıştılar, ombar sista tuttular. Şu günlerde mene Korabudayga da kirgeyi. Oңыш bu yıl uç gitmeli olmadı. No zorlanırıq tatlı. Unar sitner aldık каждый kulturadan. Бүген төп көч көзге кыр эшләренә, җирләрне туңга сөрүгә юнәлтелгән. Әлеге җаваплы эш тырыш механизаторларга Рамил Закирянов белән Айдар Хазитиновка ышанып тапшырылган. Алар үз техникаларны, җирләрне өстән һәм тирәнтен эшкәртә. Артларыннан тузаннар гына уйнап кала. Планда каралган 1200 гектар мәйданның 400-дән артыгын эшкәртеп тә өлгергәннәр. Агымдагы елда хуҗалыкның янны ындыр табыгына 1000 тоннага якын орлык салынган. Димәк, яхшы сыйфатлы орлык белән район һәм республика хуҗалыклары тәэмин ителәчәк. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.